إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه تسليمًا كثيرًا فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعاذنا الله منها. يقول الله في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Ғаламнарны юктан бар кылып, bizlarni халык иткән, тәрбияләгән Аллаһка барча хәмд сәнәләребез, улуглау мактауларыбыз булсын. Шәһадәт китерәмен, Аллаһтан башка гыйбадәт кылырга лаеклы зат юктыр. Аллаһ бар, Аллаһ бер, һәм шәһадәт китерәмен, Мухаммад ибн Габдуллаһ Аллаһның хак илчесе, тугры булган пәйгамбәре һәм шәриф булган кулыдыр. Аллаһ аңа, аның гаиләсенә һәм аның сахабаларына үзенең салават шәрифләрен бирсә иде. Аллаһ Раббыбыз изге китабында әйтә: "Эй иман китергән бәндәләр, мөмин булып кына Аллаһ Тәгаләдән хакыйкый курку белән куркыгыз, тәкъвалы булыгыз һәм бары тик мөселман булып кына үлегез" диде. Икенче бер аятында әйтә: "Эй кешеләр, сезләрне яраткан, халык иткән Раббыгыздан куркыгыз. Ул сезне бер кешедән яратты, аннан иптәше хатынын барлыкка китерде, һәм алар икесеннән дөньяга күп ирләрне һәм хатыннарны чәчте. Бәлки бер-берегездән Аллаһ хакы өчен сорыйсыз. Шул Аллаһның ачуыннан, шулай ук туганлык җепләрен өзүдән сакланыгыз. Дөреслекте Аллаһ сезне күзәтеп торучыдыр" диде. Әмма бәгъд, мөхтәрәм җәмәгать, ел дәвамында иң кадерле кунак булган, мөбарәк булган Рамазан айы башланырга бик әз вакыт калып бара. Гөнаһлардан чистарта торган, йөрәкләрне йомшарта торган һәм мөминнәрне тәкъвалыкка китерә торган бәрәкәтле булган айдыр. Аллаһ Раббыбыз Коръәндә әйтә: "Шәһру Рамазан аллазии унзила фиһи ал-Qur'ан худан лин-нас ва баййинатин минал худа вал фуркан, фаман шахида минкум аш-шахра фальясум". Аллаһ Тәгалә әйтә: Рамазан айында Коръән инде. Ягъни Коръәндә кешеләргә һидаят, туры юлдан ачыклыклар һәм батылны хаклыктан айыру бардыр. Кем ул айга туры килсә, ул айда ураза тотсын дип әйтте Аллаһ Раббыбыз. Димәк, Рамазан айы Коръән ингән ай. Рамазан айы ураза тоту вакыты. Рамазан айында, мөхтәрәм җәмәгать, шайтаннар багаулана, гөнаһка этәрүчеләр кими, изгелек эшләүләр арта. Һәм бу айда Кадир кичәсе бардыр. Ул кичәдә башкарылган гыйбадәт 1000 айдан да хәерлерәк булган кичәдер, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шуңа күрә кеше әгәр дә бу кичәне туры китереп, бу кичәдә изгелекләр эшләгән булса, 1000 айдан да артыграк эшләгән кебек булып саналыр. Һәм 1000 ай буена изгелекләр кылган кебек әҗр савапларын Аллаһ Тәгаләдән алыр, мөхтәрәм җәмәгать.
Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям Рамазан айы башлангач былай дип әйтте: "Сезгә Рамазан мүбәрәк булган ай килде. Аллаһ бу айда фарыз итеп уразаны кылды. Бу айда күкләр ишекләре ачылыр, җәһәннәм ишекләре ябылыр, шайтаннар богауланыр. Аллаһның бу айда бер кичәсе бар, ул кичә 1000 айдан да хәерлерәктер. Кем ул кичәнең әҗреннән мәхрум калса, ул үзе дә мәхрум булыр", дип әйтте Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, без мөселманнар бу форсатны кулыбыздан ышкындырырга тиеш түгелбез. Рамазан аена яхшы итеп әзерләнеп, аны күркәм рәвештә үткәрергә тиешбез. Аллаһ Раббыбыз Коръәндә әйтә: "Ва тазавваду фа инна хайраз-зади ат-тaqва". Әзерләнегез, һәм иң яхшы әзерлек ул тaqвалыктыр дип әйтте. Икенче бер аятында әйтә: "Иннама ятақаббалуллаху минал муттақин". Дөрестлектә Аллаһ тaqвалылардан гына кабул итә дип әйтә. Димәк, мөхтәрәм җәмәгать, Рамазан аена без әзерлек күрсәтергә тиешбез. Тaqвалыкларыбызны арттырып, Рамазан аен күркәм рәвештә каршыларга һәм үткәрергә тиешбез, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм Рамазан аена әзерлек дигәннән күп нәрсәләрне мин сезгә кыска гына әйттереп, искә төшереп үтәсем килә. Һәм иң беренчесе, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Тәгалә каршында Аллаһка булган бурычларыбызны түләп бетерү. Аллаһка булган бурычларыбызны чыгарып бетерү. Һәм Рамазан аенда ураза тоту, белгәнебезчә, Аллаһ Тәгаләгә һәм кыямәт көненә ышанган һәрбер мөселман өстендә фарыз булып тора. Әгәр дә кеше авырып китсә, яки сәфәрдә булса, яки хатын-кызларның махсус көннәре булса, алар бу көннәрдә ураза тотмыйлар. Рамазан ае тәмамлангач, вакытлары, мөмкинчелекләре булгач, калдырган көннәрне каза кылалар, мөхтәрәм җәмәгать. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям янына бер вакытны бер кеше килде, бер ир. Һәм әйтә: "Эй Аллаһ илчесе, әнием үлде", ди. Ләкин әниемнең калган Рамазан аендагы уразалары бар иде дип әйтә. Аның өчен уразасын тотыйммы дигәч, Аллаһ илчесе мондый сорау бирде: "Әгәр дә әниеңнең акчала табылган бурычы калган булса, син аны түләр идеңме? Син аны чыгарып бирер идеңме?" Һәм теге кеше әйтә: "Әлбәттә, Аллаһ илчесе, мин аны түләр идем", дип әйтә. "Әниемнең бурычларын бетерер идем", дип әйтә. Һәм шуннан соң Аллаһ илчесе әйтә: "Бит Аллаһның бурычы түләнергә лаеклырак", дип әйтте. Аллаһның бурычын тизрәк чыгарып бетергә, түләп бетергә ашык, диде. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, Рамазан аендагы ураза өстебездәге булган җаваплылык. Һәм бу җаваплылыкны я без ураза белән үткәрәбез, я без аларны каза кылабыз. Каза кылу дигәч, без аны, мөхтәрәм җәмәгать, киләсе Рамазан айы башланганчыга кадәр түләп бетерергә, чыгарып бетерергә, каза уразаларыбызны тотып бетерергә тиешбез. Һәм шуңа күрә без шәригатьтә, китапларда языла, Гайша анабыз, Пәйгамбәрбезнең саллаллаху алейхи ва саллям хатыны, ул мондый сүзләр әйтә: "Минем ди Рамазан аеннан уразаларым кала иде", дип әйтә. "Ләкин мин аларны Аллаһ илчесе сәбәпле бары тик Шәгъбан аенда гына каза кылып бетерә идем", дип әйтә. Нәрсә дигән сүз бу? Менә без хәзер сезнең белән Шәгъбан аенда яшибез. Менә хәзер 9, 8, 10 көн калды Рамазан аена. Менә хәзер безнең Шәгъбан ае. Гайша анабыз Рамазанга калдырмыйча, Шәгъбандә ук бетерергә, Шәгъбандә ук тотып бетерергә ашыкты, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шуңа күрә каза булган уразаларыбыз тотылып бетерергә тиеш. Без аларны яңа Рамазанга калдырмаска тиешбез. Әлбәттә, кайсы бер кешеләрнең һәм бигрәк тә хатын-кызларның 30 көн җыелырга мөмкин, 60 көн, 90 көн җыелырга мөмкин каза уразалары
Әле корсаклы бер елны, икенче елны имезә, өченче елга тагын имезергә мөмкин. Менә шулай иттереп тормышта була торган хәл. Җыела уразасы. Ләкин мөмкинчелеге була торып, уразасын тотырга тиеш. Әлбәттә беркем дә аңа мәҗбүр итми. Бер тоташтан 180 көн тот, бер тоташтан 90 көн тот дип беркем дә мәҗбүр итми. Ләкин мөмкинчелеге була торып, тура уразасын тотып бетерә. Әгәр дә булдыра алмый икән, тырышты, ләкин булдыра алмады, вакыт җитмәде, киләсе уразаны, киләсе Рамазаннан соң казаны кылуны дәвам итә. Һәм шулай ук, мөхтәрәм җәмәгать, уразаны тота алмаган, зур яшьтә булган, картлыкка җитешкән, ул яшьтәге булган бабайларыбыз, әбиләребез, яки терелеп бетә алмыйча, инде үлгәнчегә хәтлек шире булганнар һәм ураза тотырга мөмкинчелекләре шул шир аркасында, шул авыру аркасында ураза тота алмаганнар, алар белгәнебезчә фидия чыгара. Һәм аларның фидияләре дә яңа Рамазан айы башланганчыга хәтлек чыгып бетергә тиеш, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шуңа күрә бигрәк тә фидия түләүчеләр, әйме, вакыт әле бар, әле 8 көн якынча Рамазанга калды, һәм шуңа күрә әле мөмкинчелегегез бар, Аллаһ бурычыннан котылыгыз, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шуңа күрә нәтиҗә без Рамазанны тырышканча кадәр яңа Рамазанга, яңа уразага бурычларсыз кирергә тиешбез. Монда нинди бурычлар турында сүз бара? Аллаһ бурычлары турында сүз бара. Икенче әзерлек, мөхтәрәм җәмәгать, ул гөнаһлардан арыну, тәүбә кылу. Рамазан айы ул иман тормышыбызда яңа бит булырга тиеш. Һәм шуңа күрә Рамазанга әзерләнгәндә начар гадәтләрне, тел, тән гөнаһларын калдырып, тәүбә кылырга тиешбез, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм бу изге айга әзерлек күрсәтергә тиешбез. Аллаһ Раббыбыз Куръанда әйтә: "Ва тубу илаллаһи җами'ан айюһал муъминун ла'аллакум туфлихун." Эй мөэминнәр, Аллаһка барыгыз да тәүбә кылыгыз, бәлки уңышка ирешерсез дип әйтә. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, тормыш тәҗрибәсе күрсәтә. Ләкин кем үз-үзен үзгәртмичә, ничек бар шундый халәтендә гөнаһлар кыла, гөнаһ кылудан ширканмый, теле белән, куллары белән, бөтен җире белән, һәм шулай дәвам итә, аны Рамазан үзгәртми, җәмәгать. Ул ничек бар шул халәтендә, менә русча әйтмешли, по инерции. Ничек дәвам иткән, шулай дәвам итә. Рамазанда ул бернинди дә үзгәреш сизми. Ә нәрсә өчен? Чөнки үзеннән башламады. Чөнки Рамазанга кадәр әкренләп тырышлык күрсәтми башлады. Һәм әле алга таба без аның турында сөйләшербез. Ләкин бу кешеләр, җәмәгать, Рамазанда шайтаннар бит бугаулы, шайтаннар зыян итми, иманым күтәрелер әле дип акланып утыралар. Ләкин җәмәгать, бу акланулар белән кешенең тормышы үзгәрмәячәк. Ул ничек бар, шулай калыр, үзгәрешләр булмас. Ә ни өчен? Чөнки ул изгелеккә үзе беренче булып адымнар атламады, сәбәбен кылмады, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шуңа күрә икенче әзерлек ул тәүбә кылу. Тәүбә, истигъфар, гөнаһларыбыздан арыну, начар гадәтләребезне бетерү. Өченче әзерлек һәм бигрәк тә безнең бүгенге көндә кардәшләребез арасындагы булган бер начар күренешне без үзгәртергә тиешбез, бетерергә тиешбез. Нинди ул әзерлек? Кардәшләр арасында ызгыш талаш булса, дуслашу, якынлашу. Һәм дөрес, дөнья хәле төрлечә була. Һәрберебез дә кеше, фәрештә түгел. Кайсы бер вакытта ачуланабыз, кызабыз, кычкырырга мөмкинбез, араларыбыз өзелергә мөмкин. Ләкин, мөхтәрәм җәмәгать, шул ачуыбызны җиңсәк һәм дуслыкка, татулыкка бер адым атласак, бу безгә Рамазан айына бик тә күркәм булган әзерлек булыр. Һәм Аллаһ илчесе хадисләрендә әйтә: "Мөселманга кардәшен сөйләшмичә 3 көннән артыграк вакытка ташлау һәм калдыру һич тә ярамый" дип әйтте. Очрашканда монысы башын читкә бора, тегесе башын читкә бора,
һәм шушы ике кеше арасында иң хәерлесе беренче булып сәлам биргәнесе дип әйтә Пәйгамбәрбез. Ягъни, әйе, дөнья хәле, без кешеләр, ләкин талашсагыз, ызгышсагыз да 3 көннән дә артыграк сузылмасын дип әйтте Пәйгамбәрбез. 3 көннән артыграк китте икән, хәләл түгел. Аллаһ илчесе тыйды, ярамый дип әйтте. Һәм әгәр дә булар арасында кем беренче булып дуслыкка, татулыкка адым ясый, кем беренче булып сәлам бирә, бу кеше җәмәгать ике кешенең арасында яхшырагы, хәерлесе һәм Аллаһ Тәгалә каршында хәерлерәге булыр, мөхтәрәм җәмәгать. Ләкин бу хадистән дә куркынычрак булган икенче бер хадис бар. Һәм бу хадис, куркыныч булган хадис, безне душманлыктан сакларга тиеш. Аллаһ илчесе әйтә: "Мөселманга кардәшен сөйләшмичә 3 көннән артыграк вакытка ташлау, калдыру һич тә ярамыйдыр" дип әйтә. Һәм кем кардәшен талашып 3 көннән артыгракка ташлап, аны калдырып, шул килеш үлеп китсә дип әйтә, бу кеше җәһәннәмгә керер дип әйтә Аллаһ илчесе. Бу кеше утта булыр дип әйтә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, бу бик тә җитди булган хәл. Һәм Рамазанга булган әзерлегебез менә кардәшләребез арасындагы татулык белән башланырга тиеш. Кардәшләребез арасында, мин әйтмим яшь белән яшь кеше, ул бабайлар арасында булырга мөмкин, абыйлар арасында булырга мөмкин, төрле буыннар, төрле яшьләр арасында булырга мөмкин. Ләкин без моны үтеп чыгарга тиешбез һәм моннан сакланырга тиешбез. Һәм Рамазан айында, димәк, Рамазан алдыннан кешеләр белән арабызны яхшыртырга тиешбез. Ачуларыбызны бетерергә тиешбез. Кешеләргә карата саф күкрәк белән Рамазанга атлап керергә тиешбез, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм күбебезнең бәлки ишеткәнебез бардыр, бик данлыклы булган, мәшһүр булган бер хадис. Бер вакытны Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям мәчеттә утырганда сахабаларга әйтә: "Менә хәзер ишектән ди җәннәт әһле керәчәк" дип әйтә. Ягъни бу кеше бу дөньяда әле исән, ләкин бу үлгәннән соң бу җәннәттә булачак. Һәм көтәләр, бер сахаба керә. Ярар, булды. Икенче көнне Пәйгамбәрбез нәкъ шул сүзләрен әйтә: "Хәзер ишектән ди җәннәт әһле керәчәк" ди. Яңадан шушы кеше керә. Һәм шуннан соң 3нче көн һаман утыралар мәчеттә, сөйләшәләр, дәрес нәрсәме? Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә: "Шушы ишектән керүче ди җәннәт әһле" дип әйтә. Яңадан шушы сахаба керә. Һәм Пәйгамбәрбез янындагы утырган сахабалар арасындагы бер кеше, Абдуллаһ ибн Умар, мин моның сиренә төшим әле дип әйтә. Ни өчен Пәйгамбәрбез 3 тапкыр атады. 3 тапкыр да нәкъ шушы кеше керде мәчеткә ди. Нәрсәдә моның сире? Нәрсәсе белән бу җәннәтне казанды дип, бу бер ни кыра, план кыра. Һәм бу сахабага килә дә, Абдуллаһ ибн Умар шакый ишегенә киш белән: "Саламу алейкум, алейкум салам. Менә мин сиңдә кунасым килә. Шулай, менә хаҗәтем бар" дип әйтә, "Өеңдә кундыр әле" дип әйтә. Тегесе: "Ярар" ди, "Кир" дип әйтә, проблема юк ди. Һәм бу төне буена йокламыйча моны күзәтә. Ни өчен төнне күзәтә? Чөнки көндезен кешеләр эштә, кешеләр дөнья эшләрен белән итәләр, кемдер азык түле, кемдер нәрсә, дөньясын күрә. Ләкин күпчелек гыйбадәтләр төнне кылына. Тәһаҗүд намазы булсынмы, төрле анда башка төрле Коръән укулар һәм башкалары булсынмы, шулай ук нәфил уразага керүдә төнне була. Шулай бит, таң атканчыга хәтле кеше ашый, кояш байгач кына авызын ача, һәм бу тикшермәкче була. Төне буена йокламый. Ләкин карый, бер төн, икенче төн, 3 төн йоклый ул шушы кешедә. Һәм карый, намазлары да әллә ни артык түгел. Гадәти намазлар, төнге намазлары. Уразалары да безнең шикелле. Нәрсәдә соң синең сирең дигәч, бу кеше әйтә: "Мин йокларга ятканда йөрәгемдә бер мөселманга да ачу сакламыйм" дип әйтә. Бөтенесен гафу итәм. Көн дәвамында нәрсә генә булмасын, ачуыбыз килә, талашабызмы, итәбезме, кич белән йокларга ятканда, башымны ятагыма куйганда дип әйтә, бөтенесен гафу итәм дип әйтә. Һәм шуннан соң Абдуллаһ ибн Умар әйтә: "Менә шушы сыйфатың белән Аллаһ илчесе сине җәннәт әһленнән дип атады" ди.
Менә шуның белән син безне уздырдың дип әйтә. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, әлбәттә, бу мисал безгә бер үрнәк булып торырга тиеш. Һәм Рамазанга китерә торган, Рамазанга әзерли торган яңа бер күркәм сыйфат бездә булырга тиеш. Һәм димәк, өченче әзерлек мөселманнар белән татулашыгыз. Араларыгызны яхшыртыгыз. Рамазан айында изгелек эшләргә бер-берегезгә терәк булыгыз. Араларыгызның яхшыруның беренче бите Рамазан айы булсын. Дүртенчесе исә, дүртенче әзерлек, монысы инде хәлле мөселманнарга кагыла. Әгәр син закат түли аласың икән, закатыңны Рамазан айында бирергә ашык. Закат дигәннән, кем соң закат түләргә тиешле? Закат түләргә өстендә закат фарыз булып торган кеше кем ул? Ул аның байлыгы, аның акчалары, аның алтыннары әгәр дә ел дәвамында нисаптан да кимемәсә, нисапка тигез булса яки нисаптан артыграк булса, шул кеше закат түләргә тиеш була. Һәм нисап дигәч нәрсә ул? Нисап лимит дип әйтәбез без аны русча. Ул якынча 80-85 грамм алтын санала. Һәм бүгенге көндә ул безнең акчалар белән якынча 200 меңгә тиң. Аны Татарстан мөфтияте 198 мең дип тә әйтте. Һәм шуңа күрә кемнең 200 меңе ел буена кимемичә артырга мөмкин, шул килеш торырга мөмкин. Ләкин кимемичә шул килеш бер ел буена ятса, шул байлыгыннан, шул акчасыннан 2,5% закат чыгарырга тиеш. Монысы аңлашылды. Ләкин кайсы бер кешеләр закат дигәч, закатны милади календарьга бәйлиләр. Нәрсә ул милади календар? Менә без хәзер яшибез. 2017 ел, 2016 ел, 2015 ел, 14, 13. Менә шул була милади календар. Кемдер әйтә, мин закатымны шушы диләрдә түлим ди. Ягъни, мәсәлән, 1 март 16 ел, 1 март 15 ел, 1 март 14 ел. Юк, җәмәгать. Галимнәребез әйтә, ислам динендәге гыйбадәтләр, шәригатыбыздагы булган гыйбадәтләр, алар һәммәсе дә һиҗри календарьга бәйләнгән дип әйтәләр. Ягъни, хаҗ кылабыз. Кашан хаҗ кылабыз? Елда декабрьдәме, ноябрьдәме, октябрьдәме? Юк, җәмәгать. Хаҗ кашан кылабыз? Зөлхиҗҗә ае башлангач. Зөлхиҗҗә ае күчеп йөри. Чөнки айга нигезләнгән календарь кояш календареннән 10 көнгә кыскарак. Һәм шуңа күрә хаҗы да, закаты да һәм башка төрле гыйбадәтләр һиҗри календарьга бәйләнергә тиеш. Һәм әгәр дә закат түләүче кеше менә шушы закат чыгаруын Рамазан айына бәйләсә, ул буталмаячак. Ни өчен? Чөнки Рамазан айы күчеп йөрсә дә, ул Рамазан айын көтеп тора, Рамазан айын белә. Һәм Рамазан айында гадәт итеп закат чыгаруны күз алдына китерсә, тутса, ул вакытта аңа үзенә дә җиңеллек булыр. Һәм дә Рамазан айында эшләнгән изгелекләр, аларның әҗр савабы да күбрәк була. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям юмарт иде. Ләкин, менә үткән вагазда да Фанил хәзрәт сөйләде, ләкин пәйгамбәребезнең Рамазандагы булган юмартлыгы дип әйтә. Киң итеп, тиз иттереп оша торган җилләрдән дә көчлерәк иде дип әйтә. Җил ничек иттереп тиз оша? Пәйгамбәребез дә изгелеккә нәкъ шулай ашыкты. Нәкъ шулай эшләргә тырышты. Һәм шуңа күрә Аллаһ илчесе изгелекләрне Рамазан айында арттырды һәм дә күбрәк кылырга тырышты. Һәм дә гарәп илләрендә дә күп кенә мөселманнар Рамазан айына бәйләп закат чыгаруларны бик тә кулай күрәләр һәм шулай эш итәләр. Һәм 5нче әзерлек. Рамазан айына 5нче әзерлек ул да булса тәкъвалыкта, изгелектә, гыйбадәт кылуда тырышлык күрсәтү. Аллаһ Раббыбыз Куръанда әйтә: "Я айюхаллазина аману, кутиба алейкумус-сияму кама кутиба алаллазина мин кабликум лааллакум таттакун." Эй иман китергән бәндәләр, сезгә кадәр яшәгән халыкларга фарыз ителгән кебек, сезгә дә ураза тоту фарыз ителде. Бәлки сез тәкъвалы булырсыз дип әйтте. Димәк, ураза
тәкъвалыкны булдыра. Ләкин җәмәгать, тәкъвалык үзеннән үзе барлыкка килми. Сәбәп кылмыйча үзгәреш булмый җәмәгать. Һәм шуңа күрә үзгәреш булсын өчен тырышлык күрсәтергә тиешбез. Алга таба адым атларга тиешбез. Һәм менә безнең халыкта көлеп сөйлиләр, шундый әйтем бар. Әгәр дә булдыксыз кешегә, берәр дә эшләми торган кешегә нәрсә дип әйтәләр? Бу ди алма пеш, авызыма төш дигән дип яткан шикелле дип әйтә. Берәр дә эшләми, көтеп ята. Кемдер китереп бирер, кемдер кулына тоттырыр, кемдер нәрсә. Һәм менә шул кешеләрне мәсхәрә итеп халкыбызда сөйлиләр җәмәгать. Ләкин бу кешеләр чынлап та тормыш буйларына көлкегә калганнар, бәхетсезлеккә очраган кешеләр. Һәм бу җәмәгать безнең динебездә дә шулай. Сәбәп кылгач кына Аллаһ Раббыбыз ярдәм итә. Ләкин көтеп турып, авызыма кирсен әле, нитер әле, булыр әле, нитер әле дип көтеп яту, алай эшләмәгән пәйгамбәребез дә, алай эшләмәгән сахабаларыбыз да, алай эшләмәгән галимнәребез дә. Аллаһ Раббыбыз Куръанда әйтә: "Инналлаһа ла югаййиру ма биқаумин хатта югаййиру ма би анфусихим." Аллаһ Раббыбыз әйтте, кешеләр үз-үзләрен үзгәртмичә, Аллаһ һич шиксез бу кавымны үзгәртмәс дип әйтә. Аллаһ үзгәртми, әгәр дә үзең тырышлык куймасаң. Аллаһ үзгәртми, әгәр дә үзеңне үзгәртмичә башласаң. Пәйгамбәребез дә саллаллаһу алейхи ва саллям хадисләрендә әйтә иде: "Кеше ризыгының иң хәерлесе үз кулы белән кәсеп иткәнесе" дип әйтә. Үз кулы белән кәсеп итеп ашаганысы. Дауд пәйгамбәр дә үз кулы белән кәсеп итеп ашый иде дип әйтә. Һәм шуңа күрә кулларың кәсеп итә алырлык килеш, бәла казаларсыз килеш кешеләргә салынып, алардан көтеп йөрү һич тә ярамый торган гамәлдер, мөхтәрәм җәмәгать. Бу кешенең дөньясына бәйле. Нәкъ шул ук әйбер кешенең гыйбадәтендә дә. Гыйбадәт кылганда үзең беренче булып тырышлык куярга тиешсең. Нәфсең белән көрәшергә тиешсең. Чөнки булай гына утырганда иман үзеннән үзе күтәрелми, тәкъвалыгың артмый. Сәбәбен кылып, изгелекләрне эшләгәндә шайтан вәсвәсәсе белән көрәшеп кенә югары дәрәҗәләргә килеп була, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шуңа күрә Рамазан ае якынлаша, ураза ае башлана. Уразаларыбыз чыннан да изгелек булсын. Эшләребез белән бергә күзләребез дә, кулакларыбыз да, телләребез дә ураза тотсын. Һәм ураза тоту инде әлбәттә бүтән тән әгъзалары белән дә булырга тиеш. Һәм кайсы бер кешеләр була, ураза тоталар, ләкин аларның бүтән уразалары ул ачлыктан һәм сусаудан тилмереп кенә утыру. Һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям безне кисәтте. Һәм әйтте, кайсы бер ураза тотучының кәсеп иткән нәтиҗәсе бары тик ачлык һәм сусау дип әйтте. Ни өчен ул алай әйткән? Чөнки кеше бәлки сәхәрен ашыйдыр, уразага керәдер, ләкин ураза тотканда теле ничек бар шулай дәвам итә, гайбәт, ялган, кешене сугу, фәхиш сүзләр. Күзе ничек уразага хәтле гынахлар эшли иде, ураза тотканда да дәвам итә, ярамаган харам эшләргә карый. Колагы ничек иттереп элек гайбәтләрне тыңларга ярата, рәхәт, кешене сөйлиләр, яңа информация. Рамазанда да нәкъ шулай дәвам итә. Ураза тота һәм колагын сакламый шушы гынахлы сүзләрдән. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Раббыбыз безне һәммәбезне дә бүтән тән әгъзаларын да тәкъвалы булырга насыйп итсен. Һәм шуңа күрә тән әгъзаларыбыз ураза тотса, гынахлардан сакланса, шул вакытта гына килә җәмәгать тәкъвалык. Шул вакытта гына иманыбыз арта. Шул вакытта гына әҗр савапларыбыз күбәя. Һәм билик җәмәгать, Рамазан ае ул бик тиз үтеп китә торган вакыт. 30 гына көн бик әз, сизелми дә үтеп тә китә. Һәм шуңа күрә җәмәгать, бу айда иманыбыз ныклы булсын, һәм бу әз генә булган вакытны ахирәттәге тормышыбызга зур файда итеп сарыф итик, һәм Аллаһ юлында тырышлык күрсәтик, һәм инде Аллаһ Тәгалә һәр беребезгә дә Рамазан аен күркәм рәвештә каршыларга, тәкъвалы рәвештә үткәрергә насыйп итсен.
أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.